Нәрсе бу? Нинди салат бу? Исеме ничек? Һәм кунакларыбызның кайсысы әзерләде әлеге салатны? Зәйнәп Фархетдиновамы? Әллә Ризелә Исмагыйловамы? Барысын да белерсез үз күзләрегез белән күрерсез. Тәмле кереш тапшыруында шимбә көн иртәнге сәгать 10-да ТМТВ телеканалында. Колбасы и деликатесы «Золотой рог». Только охлажденное мясо и натуральные специи. Потрясающе вкусно. «Золотой рог».